укучылар, утырдык матур итеп. Әйдәгез әле, укучылар, без сезнең белән яңа темага кереп киткәнче, кабатлаганчы, алдагы дәрестә үткән сүзләрне кабатлап китик әле. Без сезнең белән туп белән уйныйбыз. Әйдә, Маша, помогаю. Булышам. Молодец, бик яхшы. Эшлим. Работаю. Тегәм. Шлю. Так, су сибәм. Пал. Пал. Нет, нет, нет. Әле тагын ничегрәк? Цветы поливаю. Молодец, цветы. Так. Тагын нәрсә? Люблю. Яратам. Молодец. Чигәм. Шиваю. Әйе. Эшлим. Работаю. Я, молодец. Укучылар, әйтегез әле, бу нинди сүзләр? Бу нинди сүзләр? Әйе, Карина. Бу фигыльләр. Фигыльләр, әйе. Тагын нинди сүзләр? Урынына җавап бирүче сүзләр. Әйе, бик яхшы, Амина. Әйдәгез әле, шушы сүзләр белән без сезнең белән кабатладык. Яңа темага кереп киткәнче, сезнең алдыгызда карточкалар бар. Алдык карточкаларны. Анда нәкъ шушындый ук нишли соравына фигыльләр төшеп калган. Языгыз әле, нинди фигыльләр төшеп калган? Язабыз. Матур итеп язып алыгыз әле. Нинди фигыльләр төшеп калган? Тизрәк. Уйлыйбыз, уйлыйбыз. Нинди фигыльләр төшеп калган? Әйе. Әйдә, матур итеп язабыз. Кемнең бетте әле? Әйдәгез, әйдә, әйдә, әйдә. Әйе. Әйе. Ачып куй. Язып бетердегезме? Кем язып бетерде? Кем язып бетерде, кулын күтәрә. Әйе, бетте. Әйе. Барыгыз да язып бетердегезме? Слайдлар. Беттеме? Саша, әйе, бетте? Бетте? Әйе, беребез матур итеп утырды. Хәзер мин слайдларда ул карточкаларны яздым. Хәзер дөреслеген тикшерәбез. Беренче, әйдәгез башта карыйк әле, Настя. Ничек була синең беренче? Мин бакчада эшлим. Тәрҗемәсе ничек? Я работаю в огороде. Әйдәгез карыйк әле. Эшлим. Дөресме барыгызның да? Дөрес булмаса төзәтегез. Икенчесен дәвам итәбез. Әйдә, Вика. Син тузаны сөртә, сав... Тукта, тукта, тукта. Сөртә? Сөртәсең. Әйе, сөртәсең. Әйдәгез тикшереп карыйк әле. Сөртәсең. Кушымчаларны карыйбыз, әйдә. Саша. Ул яшелчәләргә су сибә. Ул яшелчәләргә су сибә, шулаймы, укучылар? Карыйк әле. Су сибә. Дәвам итәбез. Әйдә, Софья. Без савыт-саба юабыз. Әйе, без савыт-саба юабыз. Әйме кушымча? Дәвам итәбез, әйдә, Аида. Сез әбигә булышасыз. Әйе, сез әбигә булышасыз. Карыйк әле, дөресме? Дөрес булса, билгеләгез. Әйдә, Элина. Алар өлкәннәргә ярдәм итә. Ну-ка, ничек була? Әйтегез әле, укучылар. Алар өлкәннәргә кушымча ничек була? Саша. Әйе, Маша. Алар өлкәннәргә ярдәм итәләр. Итәләр, Елена, кабатлайм хәзер. Утыр, Елена, повтори давай. Алар өлкәннәргә ярдәм итәләр. Әйе, итәләр, кушымча алар, бүгенге укучылар. Ярар, карагыз әле, нинди сүзләр төшеп калган соң инде безнең? Әйтегез әле, нәрсә турында сүзләр төшеп калган? Әниләргә ярдәм итәбез, эшлибез, су сибәбез. Нинди сүзләр? Бу нинди сүзләр? Бу фигыль. Бу фигыльләр, дөрес. Тагын нинди сүзләр? Әниләргә булышабыз, тагын кемнәргә? Нинди сүзләр, Елена? Нинди сүзләр була? Булышу. Булышу турында. Сүзләр, әйе, булышу турында. Әйтегез әле, ә сез булышасызмы соң? Кемнәргә булышасыз сез? Әйе, Аида, син кемгә булышасың? Мин әбигә булышам, мин чәчәкләргә су сибәм. Әйе, бик яхшы. Софья? Мин әнигә Мин кер юам. Саша, син кемгә булышасың? Мин әтигә булышам. Мин бакчада эшлим. Бик яхшы. Амина, син кемгә булышасың? Әбигә булышам. Мин савыт-саба саба юам. Молодец. Әйдә, Кристина, син кемгә булышасың? Әбигә булышам. Мин өй җыештырам. Әйе. Влад, син кемгә булышасың? Мин әтигә булышам. Җир казыйм. Җир казыйсың. Бик яхшы. Яна, син кемгә булышасың? Мин әбигә булышам. Мин тузан сөртәм. Бик яхшы, Вика. Мин әти, мин әбигә булышам. Мин тузан сөртә. Сөртәм. Сөртәм, савыт-саба юам. Молодец. Бик яхшы. Әйдә, Полина. Мин әбигә булышабыз. Булышам. Булышам. Мин тузан сөртәм һәм гөлләргә су сибәм. Бик яхшы. Маша, син ничек булышасың? Мин әнигә һәм әбигә булышам. Мин чәчәкләргә су сибәм. Бик яхшы. Максим, син кемгә булышасың? Әни булышасыз. Булышам. Булышам. Ашыкма. Мин әнигә булышам. Мин бакчада эшлим. Молодец. Әйдә, Женя. Мин әнигә булышам. Тузан сөртәм һәм идән юам. Идән юам. Бик яхшы. Ярар, бик әйбәт булды бу, укучылар. Сез барыгыз да булышасыз икән. Әйтегез әле, ә нинди әкияттә бабайга булышалар? Әле, Настя. Әкиятендә бабайга булышалар. Әй, укучылар. Ә, укучылар, сез әкиятләр яратасызмы? Әкиятләр яратасызмы? Әйе. Кем ярата тагын? Әле тулы җавап кем әйтә? Мин, Саша. Әкиятләр. Мин әкиятләр яратам. Әйе. Сез мультфильмнар яратасызмы? Әйе. Кем тулы итеп тулы җөмлә белән әйтә? Әле, Аида. Мин мультфильмнар яратам. Яратам. Бик әйбәт. Хәтерлисезме, алдагы дәрестә без нинди әкиятне карадык әле? Нәрсә әкиятен карадык? Шалкан әкиятен карадык. Нәрсә эшләдек без шалкан әкиятен? Тел. Тәрҗемә. Тәрҗемә иттек. Әйе, тәрҗемә иттек без сезне. Әйдәгез әле шалкан әкиятен искә төшереп китик. Башта артистларга сүз бирәбез, аннары сез дәвам итәсез. Килештекме? Әйе. Бабай шалкан утыртты. Дәвам итәбез, әйдә, Саша. Тән үсте, тән үсте. Ой, Бик без зур булды күперде. Атналар, айлар үтте, җәй үтте, көз җитте. Әйе, бик рәхмәт. Кем дәвам итә, укучылар? Әйдә, София. Бабай шалкан утыртырга кереште. Тарта, тарта, шалкан чыкмый. Чыкмый. Әйе, рәхмәт. Кем дәвам итә тагын? Әйдәгез әле. Әйдә, кем кем дәвам итә безнең? Бабай шалканны үзе генә тартып, тартып чыгара алмагач, бергә әбине чакырды. Әби, әби килә, әйтмисең, Максим? Ярар, рәхмәт сезгә. Әйдә, Кристина. Әби бабайга, бабай шалканга тотынды. Тартырга керештеләр бала. Эй, тарталар, эй, тарталар. Шалкан һаман чыкмый. Чыкмый. Дәвам итәбез. Әйдә. Әбине Юк, юк әле, юк, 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 кем әле? Дәвам итәбез. Аида безнең. Әйдә, Аида. Әби булышырга аны бер чакырды. Кыз әбигә, әби бабайга, бабай шалканга тотынды. Тартырга керештеләр бала. Эй, тарталар, эй, тарталар, шалкан чыкмый да чыкмый. Әйе, Максим, менә хәзер син инде, әйдә әле. Әбине ныгы шалканны тартышырга Акбайны чакырды. Әйе, дәвам итәбез. Кем тагын дәвам итә безнең? Әйдәгез, Акбай. Китте. Настя. Акбай кызга, кыз әбигә, әби бабайга, бабай шалканга тотынды. Тартырга керештеләр. Эй, тарталар, эй, тарталар. Шалкан һаман да чыкмый. Чыкмый, чыкмый. Твердо скажем, әйе, киттек безнең. Дәвам итәбез, әйдә, Маша. Акбайны Акбайны ярдәмгә песине чакырырга килде. Песи, песи, кил әле. Әйе, бик яхшы, Маша. Дәвам итәбез безнең. Әйдәгез, Вика дәвам итә. Нәү, песи Акбайга, Акбай кызга, кыз әбигә, әби бабайга, бабай шалканга тотынды. Әй тарталар, әй тарталар, шалкан һаман чыкмый. Бик әйбәт сөйлисең. Катырак кына сөйләргә кирәк. Әйдә, Булат, дәвам итәбез. Песи тычканны чакырып килде. Әйе, әйдә, Яна, син дәвам итәсең. Әйе. Тычкан песигә, песи Акбайга, Акбай кызга, кыз әбигә, әби бабайга, бабай шалканга ябышты. Әйе, бик яхшы. Әйдә, Рамина. Әй тарталар, әй тарталар, җыйнаулашып тарта торгач, шалкан тезмә бер тамыры ние белән каерылып чыкты. Карагыз әле, бабай кулына нәрсә тоткан? Әле. Бабай кулына көрәк тоткан. Әйе, көрәк тоткан. Дәвам итә, тагын нинди сорау бар икән анда? Әйе, бабай нәрсә эшли, Максим? Бабай шалкан эшли. Шалкан эшлиме? Нишли? Шалкан утыр. Утырта, ашыкма, Максим. Ашыгып китәсең, әйеме? Хәзер инде әйдәгез тагын икенче биремгә күчик. Әйдәгез тикшереп чыгабыз. Бабай нәрсә утырткан, Амина? Шалкан. Шалкан. Икенче сорау. Ул шалканны тартып чыгара алганмы, Кристина? Юк. Бабай ярдәмгә кемне чакырган? Әбине. Әбине. Дөресме? Тикшереп чыгасызмы сез? Карап барасызмы? Әйе. Так, иң ахырдан ярдәмгә нәрсә килгән, Саша? Тычкан. Тычкан. Әйе, Елена. Алар шалканны тартып чыгара алганмы? Әйе. Әйе. Молодцы, бик яхшы укучылар. Әйдәгез хәзер урыннарыбызга утырабыз. Все уж, диалоглар төзеп карыйк. Шушы әкият буенча диалоглар төзибез. Утырдык урыннарыбызга. Саша, бабай ярдәмгә кемне чакырган? Бабай әбине чакырган, Полина. Әби ярдәмгә кемне чакырган? Әби әнигә чакырган. Акбай кемне тотынды? Акбай песигә тотынды. Песи ярдәмгә нәрсәне чакырды? Песи тычканны чакырды. Вика, кем шалкан утырткан? Бабай шалкан утырткан, Аида. Бабай ярдәмгә кемне чакырган? Бабай ярдәмгә әбине чакырган. Ул шалканны тартып чыгара алганмы? Юк, шалканны тартып чыгара алмаган. Әби кемне чакырган? Әби кызны чакырган. Бабай кулына нәрсә тоткан? Бабай кулына көрәк тоткан. Песи кемне чакырган? Песи тычканны чакырган. Бик яхшы, укучылар. Укучылар, әйдәгез инде нәтиҗә чыгарыйк. Тычкан нинди безнең? Әйе, әйе, Кристина. Бик кечкенә, укучылар. Димәк, шушы утыр, рәхмәт, Кристина. Шушы зур кечкенә генә тычкан безгә зур ярдәм итә, әйме? Димәк, нишлибез? Димәк, без һәрвакыт булышырга тиеш. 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 Әнигә, әтигә, әбигә, бабайга. Әйе, укучылар. Димәк, кечкенә генә ярдәм дә безгә зур булышлык итә икән. Шуңа күрә без һәрвакыт нишләргә тиеш инде? Булышырга тиеш. Әйдәгез бергә әйтик әле. Булышырга тиеш. Рәхмәт сезгә, укучылар. Исән булыгыз. Фән һәм техника үскән чорда информация бик күп. Һәм ул көннән-көн зур тизлек белән үсә бара. Шуңа күрә дә мәктәпләрнең төп бурычы укучыларны кирәкле мәгълүматны эзләп табарга өйрәтүдән гыйбарәт. Хәзерге чорда укытучыга дәрестә файдалану өчен барлык мөмкинлекләр бар. Яңа технологияләр, интернет челтәрендә бирелгән басмалар дәресләрне тагын да кызыклырак ясыйлар. Бала проекты татар телен өйрәнүгә зур булышлык итә. Шуңа күрә дә без аны әдәби уку дәресендә оста файдаланабыз да. Шушы максатны күздә тотып, Идел буе районы укытучылары һәм тәрбиячеләр дәвамчанлыкны күрсәтер өчен Шалкан әкиятен алдык. Бер үк төрле әкиятне төрле яшьтәге рус телле балаларга татар телен өйрәтергә тырыштык. Төрле алымнар, методлар, яңа технологияләр кулланып, татарча Шалкан мультфильм аша диалогик һәм монологик сөйләмне үстерү дә күздә тотылды. Дәресләрнең төрлелегенә татар мультфильмының күп төрле функцияләр башкаруы булышты. Балалар бакчасында бер төрле булса, башлангыч сыйныфларда текстны, тавышны бетереп, рәсемне генә калдырып кулланылды. Биремнәр бик уңышлы, нәтиҗә чыгару өчен иң уңай вариант. Әгәр дә инде менә Татар мультфильмы берләшмәсе әкиятләрне тагын да күбәйтсә, укытучыларга зур ярдәм булачак. Уңышлар сезгә!